Bu Кобан күлі бойындағы оғачлар көп үскен ұрын толпанларына шушыннан оғылы башладылар. Чөнки ул башкаладагы кеше көп йөри торган җирләрнең берсе. Химик сыйкчаның файдасы булсын өчен көн аяз, җилсез һәм яңгырсыз булырга тиеш. Хезмәткәрләр үзләре баштан аяк махсус киемдә. Безнең аның өчен монда территорияда без аншлаглар чыгарып куябыз. Обработка бара дип, һәм безнең монда тора инструктор, дезинфектор ответственный. Ул карап тора кеше кирмәсен өчен шу территорияга. Безнең обработка бара 1 сәгатьтән артык. Шушы вакытта безнең средства җитешә төшергә җиргә һәм сеңергә. Шуңа күрә менә 1 сәгать, 2 сәгать буе кирергә нежелательно. Быел яз иртә килде, җылы булганга урман битләре дә күп диләр. Яз башыннан бирле Татарстанда толпаннардан 324 кеше зыян күргән, шуларның 35-е Казанда. Бу саннар узган елга караганда 3 тапкырга күбрәк. Табигать күзгә күренеп яшелләнә, көннәр җылытты. Кешеләр ял итү өчен урманнарга, болыннарга тартыла. Җирнең эшкәртелгәнме, юкмы икәнен күз белән карап аңлау мөмкин түгел. Шуңа күрә белгечләр әйтүенчә, толпаннардан саклану буенча төп кагыйдәләрнең берсе мөмкин кадәр ябыграк киемнәр кию һәм инде өйгә кайткач тәнне игътибар белән карап чыгарга кирәк. Безнең киңәш баш яулыкларын киергә, муеннарны капларга шарф белән, шалбарларны носкига кыстырырга һәм ачык аяк кием кимәскә. Белгечләр кимерүчеләргә каршы да чаралар күрә, чөнки тычканнар, күселәр бизгәк авыруы белән бергә урман битләрендә тарата. Алар кешеләргә энцефалит кебек йогышлы авырулар да ияртергә мөмкин. Ничек сакланырга белмим, аны специальный репеллент, наверное, итәргә кирәк. Аяктан чтоб менмәсен шалбар киергә кирәк. Башка капларга муенга менмәсен өчен. Иң яхшы саклану инде хәзерге вакытта чыкмаскадыр, бәлки йөрмәскәдер, мөмкин булган кадәр урманнарга йөрмәскә. Жанымда һаман крем тотам. Утырган җиренә крем белән майлысын чыгып китә ул үзе күпрә. Чтобы он плотно стоял, этот ошейник. Түбән Камада яшәүче Сергей Добротворский толпаннардан үзенең генә түгел, этен дә саклый. Табигатькә чыкканда калын киемнәр кия, 4 аяклы дустына айга 1 тапкыр урман битенә каршы дару бирә. Даруның файдасы бар, ул эткә кадалган толпанны үтерә. Үземә дә, эткә дә урман битенең тигәне юк. Быелгы язда Түбән Камада 24 кешегә толпан кадалган. Белгечләр урман битләрен тикшергән, аларда йогышлы авырулар табылмый. Татарстанда барлыгы 1,7 мең гектар җирне махсус сыйкча белән эшкәртергә җыеналар. Монда парклар, скверлар, ял итә торган башка урыннар гына түгел, балалар бакчаларының ишек аллары да керә. Дәрвишләр, Залесный бистәләрендә һәм Солодка комплексында толпаннар аеруча да күп диләр. Илдар Сафиуллин, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы.